Present continuous. Hozirgi davomli zaman. Bu zaman әлеге вакытта бара торган эшләр турында сөйли, ягъни эш хәлнең дәвамлы булуын күрсәтә. Графиктан күренгәнчә, менә хәзерге заманда кечкенә генә дулкын бар. Ул дулкын нәкъ эш хәлнең дәвамлылыгын күрсәтә, ягъни дәвамлы булуын аңлата. Present continuous'ның ясалышы шундый. Иң башта субъект бара. Әгәр дә субъект I дигән алмашлык белән белдерелсә, ул алмашлыктан соң без am дигән ярдәмче сүзне кулланабыз. Әгәр дә икенче зат алмашлыгы белән башланса субъект, мәсәлән, you, we, they, алардан соң are дигән ярдәмче сүз кулланабыз. Субъект he, she, it, ягъни икенче зат алмашлыклары белән башланса, is дигән ярдәмче сүз килә. Шуннан соң төп фигыль һәм фигылебезгә ing дигән кушымча ялгана. Хәзер әйдәгез мисалларга күчик. She is making check now. Ул әле чәк әзерли. Ягъни әлеге вакыттагы барган процесс, эш һәм ул дәвамлы. She икенче зат алмашлыгы, шуңа күрә без is дигән ярдәмче сүзне кулланабыз. Төп фигыль make ясарга һәм шушы make дигән фигыльгә ing кушымчасы ялгана. Икенче мисал. I am walking around Kazan now. Мин әле Казанда йөрим. Ягъни әлеге процессны, әлеге эшне күрсәтә. I ул беренче зат алмашлыгы, шуңа күрә без am дигән ярдәмче сүзне кулланабыз. Аннары төп фигыль walk йөрергә һәм walk сүзенә ing кушымчасын ялгыйбыз.